Ырымбур өлкәһендәге Тук елгаһы буйдары. Кесе Юлдаш авылы халык телендә Бирге Абдулла дип йөртелә. Уны Меңле һәм Йомран табын ырыу башкортлары нигезләгән. Был төбәктә һавап алу дигән йоланы халык бик яратып үтә. Нимә ул һавап алу? Һавап, савап, әҗр дип тә әйтелә. Һавап ул кешенең башкарган эш гамәленең уга кире әйләнеп кайтуы, яки Алланың явабы, Алланың баһаһы һәм ярдәме. Алланың рәхмәте булып кайта торган олы эшләрнең береһе хәл белү. Ырымбур өлкәһенең Кызыл гвардия район мәдәният йортыннан Заман дигән йыр фольклор ансамбле бер-беренә хәл белешергә йөри. Тормыш авырлыкларына бирешмәй яшәп яткан авылдарда туган тел, туган йыр моңдар һәр вакыт ям дәрт бирә. Заман йыр фольклор ансамбле якташларының күңелен күтәреп, һау юлы, шишмә йырларын йырлап, милли киемдәрдә урам буйлап үтә. Һәм бу юланы үтәү һавап алу диләр. Олы кешеләрне хөрмәтләсәң, буш сыгармасаң, якты йөзле булсаң, тәмле хуйлы булсаң, туганнарым, балларым, шул бис һавап була. Кеше был дөньяла һавап алып яшәргә тиеш. Кызлар ярайында, олы һавап алдыгы инде шуга килеп, хәл белгәс, олы һавап була кызлар. Рәхмәт һеҙгә. Хәл белергә, инәйеңдең хәлен, һинең хәлеңде белергә килдек инде. Йырлап кына йөрмәйгез икән кызлар, кул эшләрләр эшләйгез икән. Молодцылар. Бер юлы репетициялай хәйбәт әйтә шунда. Еракта яшәгән кыз туганыңдың карт-корының хәлен белү борын-борындан һаваплы эш санала. Кешенең кылган һәр эше үзенә кире килә. Ягъни изгилек көтһәң, кыл үзең изгилек. Яхшы яшәгән киһә, үзең яхшылык эшлә. Гөлҗифа моны патрулда һин бәйләнеп бит инде. Балламайм инде менә қолымдан эш килә, шуңа күрә элек һөйнеп алам дигәнегездә. Бүләкләр әзерләйгез инде, һаваплар алаһыгыз, подаркалар яһайгыз, бүләкләр яһайгыз, молодцылар. Мин һәйдәгән шул тиклем шатман куанам. Ярак юлда якын итеп килдек. Яра, олы кешенең хәлен белергә йөрсәң, һавалар хәлен. Әйе. Һәйдәк була. Алла биргән. Кеше өсөн олы һавап өлкәннәрнең ата-әсәнең рәхмәтен, фатихаһын алу, ата-әсәне хөрмәтләү. Бирге Абдулла авылында яшәгән олы агыйнәй Хатифә Атигаеваны бөтә авыл яратып, Әфә кортка, ак әби дип йөртә. Көлеп утырганлар. Тырышып укыгыз. Алла биргәнне тырышып укыгыз. Атаңның әйткәнен, инәйнең әйткәнен тыңлagыз, 4-кә, 5-кә генә укыгыз. Һавап алу, менә картнәйемдең вакытына, менә картнәйемде белгәндән бире. Квартавилләрдә картнәйем әйтә торгайны сумкаһын гына күтәреп итеп ташлаһаң да, магазиндан ишек кенә ашып сыгарһаң да, балам шул һавап була ди торгайны. Ул ташларды инде ул һәр вакыт. Бер аның менә күп йәйеп йөрүнек, хөлүккә апарды. Шу конфет алга бергә хөлүк дип әлләнчә километрлар китәбез. Шунда юлда барганда ниндәй генә таш булһа ла бисмиллаһ дип балам алып ташла. Машиналар йөри, машиналарга еңел булсын. Кешеләр йөри, менә велосипедта йөриләр кешеләр, аларга еңел булсын. Аттың аягына эләкмәсен балам еңел булсын дип безне һәр вакыт өйрәтте. Һаваптың әҗере Аллаһнан, ягъни бары тик югары илаһи көс кенә кешегә баһа бирә. Һавап рәхмәт күп бит инде, рәхмәт алу. Инәй мәрхүмнең менә юлга китеп барабыз бит инде. Ошай гына таш усала, кырга эветләп кенә бисмиллаһ-рахманир-рахим ыргытып китегез. Әнә шул һеҙгә зур һавап тиктергән инәй агасты. Аркылыга ята бит инде, шуң үтеп китмәйсең инде. Эй Ходаем, Аллаһ Тәгалә, исән сагына кабул ит, дип кенә эветләп кенә алып куяһың. Башкортларда һавап алырга тырышау, һавап алып яшәү һәркем өчен олы бурыч санала. Бигрәк тә ил, халык өчен эшләгән яхшылыктың һавабы зур. Шу сельский совет менән бергә, менә Райманов Мутагарыш Бахмутович менән ошо зиратты бер елда ураттырдым. Һөйләшә белергә кирәк, кешеләргә аңлата белергә кирәк. Ана шул вакытта гына килеп сыга. Ураттырып бетмәй, икенче елна икенче ягын ураттырдым озон. Шуны беттек. Шуннан анда кыйынлыклар да булды. Но мен Ходай Тәгалә өмет итеп, шулай итеп үземә һава алам дип шулай итеп башлагас, мен до конца шуны эште беттем. Уже белеп торалар. Кызлар
егетләр, әйдә, әрвахларыбызды куандырайык. Әйдәгез тек яра апа, әйдәгез әйтеп сыгылар. Өмә менән, субботник менән эшләтәмен. Рамадан айы һаваплы ай, һава алырга кирәк дип, шул Рамадан айында ана шул эшләрде эшләтәмен. Үзем урада тоттым без до конца, тырыштым, урада вакытында шул тилем җиңеллек менән эшләнем. Һаваманымда, васыкманымда Ходай Тәгаләне укыйм да кискене, таңга табан ясинде, Ходаем ярдәм бир. Ходайның ярдәме бер әмәлә килеп сыкмай дигән җиңеллек менән барып эшләнем шуларда. Башкорт халкында булган бик күп матур сифаттар ислам диненә бәйле. Шуларның береһе һавап алып яшәү. Авыл өчен күпер халау, мәсет төзү савап. Юлда яткан ташты, агасты алып ташлау һавап. Сәлам бирү һавап. Хәйр бирәбез, ул безгә рәхмәт укый. Аның савабы зур була, йомга көннәрдә, кисабна көннәрдә. Искенә кешене сакыр да, хәйр бир, тамагын туйгыз, тәрбияле, кыймагыңды кой. Mana ineyim şöyle bizi üretti tuğanlarım. Mana biz şolay bulduk. Keşke kirdiğini biz ana boş sigarga tiyişti bul. Utur. Eşmenge bitmey bitu. Utur. Kimgeller yardım etüden kineniz tabu bala saktan uq terbiyelene. İyilikli bala bol, özüңдә iyilik күрерһең тидер. Iyilik һәм изгилек күрү һаваплы эшләрнең артынан килә. Картайым менән катнайым дәүләт керә, катнайым Камера, Күршебез Басыр, мин Камалабей, мин шунда йөрнем инде аларга ярдәм итеп, идәннәрен юатыргайым, хайрын, куыша торгайным. Матур тук елгаһы буенда утырган Катай авылында үттем. Минең картнәемнәр, картаем, Раймановлар фамилиялары. Картнәем менән картаемдың 14 балаһы бар ине. Музыка яраткан, йыр яраткан, бию яраткан гаиләлә үттем инде. Мөхәммәд Рәхим картаем, Курайсыйны, картнәем Хәйрниса, ул йырсы, биюсе, оста уны туктың буеннан башынан түбәнгә хәтле бүгенге көндә лә мине туктатып карайлар. Кызым, әлләгин Хәйрниса апайдың дигәне мәллә дип. Минең картнәем, картаем да йырсы булган, атаем гармонист булган. Инәйем әйтә торгайны, атаем юлтыдан сыкты ниһә уже мен ишетеп тора торгайым гармун тартып сыга, уже мин көтеп торам инде ти матурланып. Күршебездә Миңникамал дигән ак әби яшәйне, уның бабай юк ине, ул бабай һушта калган. Ошо әбиләргә барып төнне ай яктагында шул тирәкте барып куып куябыз таң аткансы. Ул әбиләр көтүгә торалар да әтидәкләре хугылган, алар бит инде иртәнчәк кенә ук торабыз дип көтәләр. Без шул тирәкте хугып куябыз. Инде көз көннәрендә ул тирәкте харайларга, келәтләргә ташыйбыз. Шулай бер Мәрәм әби, яңгыз әби яшәй торган. Ул әби яңгыз әби инде. Без карап кына торабыз, әби магазинга яйлап кына магазинга сыгып китә икмәккә. Кызлар әби магазинга сыгып китә, идәгез барып идән юып киләбез. Йөгереп китәбез дә, элек битендә ишек ялаклау юк, ишек элү юк. Шан әби пока яйла биреп кайткансы, без барып идәнне юып, ишек алдын китереп куябыз. Да ул кайтып кергәнен шым гына ситтән карап торабыз. Шан әби, балаларым дип, үзе аңлап тора инде. Рәхмәт укып, өенә кирип китә. Һаваплы эш башкару күтәренке кәеф, ян тыныслыгы бирә. Кеше һәр эшен илһамлы, дәртле итеп башкара. Тимәк, яхшы дөнья көтә. Эшләгән изгилеге, ихлас дугалары уга һәр вакыт һавап булып кайта. Рәхмәт. Һавап, рәхмәт була инде кешенән. Рәхмәт алу. Кешегә изгелек. Бирге Абдулла авылында бер гаилә Тук елгаһы ярында ял итергә, һыу төшергә уңайлы майдансык әзерләй. Тугай шырлыгы арасында кылга тирмә кыра, өстәл утыргыс яһай, үз йортынан электр уты үткәрә. Башланды беренче яйлап кына шуннан тропинка ясадым, кармак алырга төшергә, балык тотырга, утыра торгас уйланым, өстәл куярга мөмкин дип, икенче елына яйлап матур өстәл яһап куйдым, моны өстәлдә быелгы елда инде песочницаһын эшләп куйдым, стоянка яһап эшләдем инде. Үзем өчен дип башланды, килә торгас, баласага килә башлана уйнарга, аларга бар кайтыгыз, бар сагага дип эндәшеп булмай, әйтеп булмай.
Анан аралары халық келе башлагас, һәр берһеле кешегә кул булмай бит инде. Әйтеп булмай, мәктәп яра, әйдәгез. Алар килгәнгә безгә күңелле. Кешеләр киләләр, рәхәтләнеп ял итәләр, рәхмәт әйтәләр. Алар әйткәнгә без ишүдә дәртләнәбез. Дәртле булгас инде дөньяла якты күренә, матур күренә. Иптәшләребез бик күбәйделәр. Иптәшләр күбәйде. Иптәшләр күбәйде. Килһеннәр, без бар халык бөтен җирдән килһен, ял итһеннәр. Төшәбез, һөйләшәбез, аларны танышабыз. Һавап алып йөрү дип өйрәтә атасәләр. Һавап алырлык эшләр эшләгез ди китап. Был һүзләргә без игътибар итәбезме? Бармы һаваплы эшләребез? Ундай бар кешеләр киләләр дә, ошонда бруде утыра. Мин төшәм дә һораймын анан. Сәлам, брат, сәлам, шулай, ничә ял итәм дип, миңа монда рәхәт ди. Ял итеп, рәхәтләнеп, үҙләре утырып, бер-үҙләренән бер-үҙләре. Үҙебез дә белмәй калдык, шулай буларын. Рәхмәт алырсын эшләмәнек, кешегә ял итһеннәр дип эшләнек. Хут авылда бер ни булһын динек. Һау уйна торган җирдә үзебезнең салгы менән салып сыктыбыз, ялмыкларны тазартып, шулай. Рәхмәт. Хәзер һау дип тәгәрәтәгез. Сез кигән белән күргә килә. Күргә килә. Суып күрәтеп килә. Анда эш тормаймы анда? Тук елгаһы буенда Оренбур өлкәһенең Кызыл Гвардия районы авылдары төзелгән. Кесе юлдаш яки Бирге Абдулла авылы заман үҙгәргәс, мал фермалары, мәктәп, медпункт, клуб юкка сыга. Ябылган клубта мәсет асырга йыйналар. Димәк, кеше Алла кушкан юлдан тайпылмаска, меңәр елдар буе үзенең халкын тәрбияләгән олы йолаларда тотырга тырыша. Димәк, һавап алу йолаһы һаман да яшәй һәм бер касан да онытылмай.